Kəlile və Dimnə əsərindən bir ғибрәтле хикаят. Кеше үзенең кулыннан килми торган эшкә тотынса, теләгенә ирешә алмас һәм булганын да югалтыр. Hindistan патшасы Дапшалим Брахман Байдабага әйтте: "Эй устаз, син зур акыл иясе, билимең дә камил. Миңа шундый кешенең хәлен бәян ит. Кем үзенең кулыннан килмәгән эшкә алынып, аны башкарып чыга алмыйча, элеккеге һөнәрен дә югалткан." Хаким Байдаба әйтте: "Эй падишаһым, дөньяның таянычы, Алуғлар ликулли мейданин риджалун, ягъни Худай Тәгалә һәр кешене бер эшкә ярардай итеп яраткан һәм аның күңеленә шуңа муафиq фикерләр салып, хәерле эшенә хәерле нәтиҗәне бирә. Шулай булгач, һәр кем үзенең мөмкинлекләрен белеп һәм кем булырга яратылганын тоеп, шул юлда зур тырышлык куеп эшләргә, югары сузылмаска тиеш була. Шулай булса гына Худай Тәгалә аның һәр эшенә теләктәшлек күрсәтер. Башлаган эше уңышлы тәмамланыр. Яхшы җимешен бирер. Әгәр берәү үзенең көче җиткән, кулыннан килгән эштән йөзен чөйреп, табигатына килешмәгән һәм башкарып чыгу өчен билеме, сәләте җитенкерәмәгән кәсепне эзләсә, әлбәттә ул теләгәненә ирешә алмас, булган һөнәрен дә югалтыр һәм зыяннан башка нәрсә тапмас. Шулай булгач, һәр кем Худай нинди эшкә яраклы итеп яраткан булса, шуңа канагать булып, күңелен ерак чаптырмасын һәм хыял диңгезенә кирип китеп, үзенә насыйп булган нигъмәтен кулыннан ычкындырмасын. Шуларның берсе бер яһуди заһид белән нәфесле мусафирның кыссасы. Фәләстин йортында бик dinli bir zahid бар иде. Һәр вакыт үзенең Худайына гыйбадәттә булып, һәм күңел көзгесен яман хылыклардан сөртеп, нәфесен камил һәм мөкаддәс иткән иде. Караңгы хуҗрәсе илаһи нурлар белән яктыртылган иде. Барлык көчен кешеләргә ярдәм итү һәм аларны дөрес юлга күндерү өчен сарыф итә иде. Нурлы күңелен дөньяви уйлардан паклап, Раббани илһамлар белән балкыткан иде. Үзе шәһәрдән читтә яшәсә дә, аның кечкенә хуҗрәсе һәр вакыт юлчылар, кунаклар белән тулы була иде. Хәзинәсендә булган нигъмәте кунак сыйлау өчен өстәленә куелган була иде. Шулай бер көнне аның хуҗрәсенә бер мусафир килеп кирде. Заһид гадәтенчә "Хош килдең" дип ачык йөз белән аны кабул итте. Алдына бер ашны куеп, аны кунак итте. Соңыннан: "Эй сылу кунак, сез кем дигән газиз буласыз? Кайлардан килдегез? Һәм кайларга барасыз? Зур авырлыклар чигеп, без факирның куышына рәхим иттегез. Безнең кебек моңлыны шатландырырга сиңа нәрсәләр сәбәпче булдылар?" дип, аңардан хәл-әхвәлләрен сорашты. Мусафир әйтте: "Әгәр бу сәфәремнең кыссасын сөйләсәм, бик узун күренер. Һәм башымдан кичкән вакыйгаларны яза калсам, ничә
kitap yazılır idi. Eğer ayırıp gına söylesem, sizni yalıktırırmın hem sizning tınışlığınızı kaçırıp, başınızı ağırttırırmın deyip korkam. Zahid, ey gazizim, eğer kişinin көңілі gamsizlikten kirlenmegen hem көңіл көзін qoyimsizlik perdesi kaplamagan bulsa, her qissadan gibret alır, başkalarının halin görüp, özü için netice yasar. Şulay bulgaç, sen de başыңнан uzganını söylep, dünyaga şikayetin bulsa, bu mecliste bildir, digeç misafir aytdı. Ey uluğ ustazım, hazır menim turgan jerim Türkistan, amma asıl vatanım Ferengistan. Anda min ikmek pişiruşu usta kişi bolarak bilgiliydim. Menim anda көп zamanlardan birli tanış bir iginçi dostum var idi. Ol her vakit mena on getirip sata, hem akşam bulmagan çakta da hiç de yüzün şıtmaz buruşka birip gider idi. Gerçi ot diresinde gazap çeksem de, anın yerdemi bilen işim oңuшлыгына tapkan rizigim künnükü künge jitip baraydı. Bir vakit ol dostum meni öz bakçasına konakka çakırdı. Hem konakçılıkның bütün şartların jirine jitkirip hürmetledi. Aşa pişkenden soň türlüsünden söyleşip oturduk. Söz arasında ol menim şıgılım hem anın faydası turunda da soraştırdı. Min biraz zorlanıbırak, bu kadar intigip, erteden kişke kadar ot diresinde yanıp pişip işlesem de, tapkan akşam üyümnin çıgımların koplarga jiter jitmeskine dedim. Ol aytdı, Subhanallah, senin kesibini bu derecede faydasız deyip bilmegen idim. Min soradım, ey dostum, senin kesibin neçegireksin? Kiriş tabışın köp mü? Faydası var mı? Ol mena, menim kesibimnin çıgımları az, amma anardan kirgen tabışı köp. Azgına ırlık şeşebiz de, şeşkenimiz kadar 30-40 akay bir yıllarda 50-60 tapkırga artıqırak tabış alabız. Jey günlerinde 3 ay gazaplanıp işlesek de, başka vakitlarda rahatlıkta ömür uzdurabız. Şunun için altın yolu yasav degennin mağnası igen igu deyip aytkanlar deydi. İginçiden bu sözlerini işitkeş, көңілімде türlü fikirler tudu. Hem miňa da igen igerge kirek degen oy kirdi. Şundan soň ikmek pişiru işin kaldırıp, iginçi bolu hastarin körüp yeri başladım. Menim kurşumda bek sabır hem köp fikirli bir derviş yaşaydı. Ol menim hünerimni taşlarga jynyp ýürügimni bilip, şefkat yüzünden bir günni meni öz yanına çakırıp bulay dedi. Ey kurşi, görüp turam, sen öz hüneringni taşlap yana işe kirişmekçi bolasın kibik. Boş hıyallarga berilip yalgışasın. Allah hazinesinden berilgen nasibina kanagat bulsan, dünyada rizıksız kalmazsın. Eğer aşküz nefisli bulup yugarı suzulsan, bulgan rizığından hem tapkan malından da mahrum kalırsın. Min aytdım, ey gaziz kurşim, nişlimsin, min bu hünerim bilen ni kadar gene tırışsam da, faydası big az, hatta küç hal bilen gene öy cemaatımның çıgımların kaplarga jite. İginçilikning faydası köp ikenin özüň de bilesin. Nige dip elisin, meni şiltelisin?
Ул игенчелек кәсібі, көп хезмәт куюны сорый торган бик нәзбергеш. Һәм аның күп шартлары бар. Әгәр аз гына ялкаулык күрсәтсәң, яки бер шартын үтәмәсәң, барлык куйган хезмәтең бушка китәчәк. Һәм кирәксез эшең аркасында хезмәтеңнең җимешеннән мәхрүм калырсың. Үз дәрәҗәсенә лаек булмаган эш белән мәшгуль булган, торнага килгән бәла синең башыңа да килер, диде. Мин аңарга, ул ничек булгансың? Сөйләп бир, эчтәлеген ишетеп гыйбрәт алыйм, дидем. Дәрвиш сөйли башлады. Диҗлә елгасы буенда бер торна гомер сөрә һәм сазлыктан тапкан кортларны ашап көнен күрә иде. Бер көнне моның күз алдында карчыга симез генә күгәрченне аулады һәм аның итен ашап тамагын туйдырды. Калганын калдырып китте. Торна барып, шул калган иттән авыз итеп караган иде. Бу аның күңеленә бик хуш килде. Шул вакыт ул аучылык яхшы һөнәр икән дип үз-үзенә сөйләнде. Күр әле бу йомры кадәрле генә карчыганы. Һәр көн нинди тәмле аш белән тамагын туйдыра. Минем зур гәүдәм, озын муеным, киң канатларым, көчле аякларым була торып та, хәшәрәтләр итен генә ашыйм, анысы да зур мәшәкатьләр белән табыла. Мин дә шул сасы хәшәрәтләрдән ваз кичсәм, һәм һәр көн яхшы кош итләрен генә ашап, тамак туйдырачакмын, дип торганда, бер күгәрченнең Диҗлә елгасыннан су эчәргә килгәнен күрде. Шунда ук аны аулап тотыйм әле, дип артыннан очты. Күгәрчен су янына төште. Ачкүз торна да аның артыннан шул җиргә атылды. Әмма ул җир баткак икән. Торна озын аяклары белән балчыкка кирип батты. Чыгам дип, күпме генә канатлары белән талпынса да, һәм муенын ары-бире сузса да, һич файдасы булмады. Сазга тирәнрәк бата барды. Моны гаҗәпләнеп, баштан ахырга чаклы бер гарәп күзәтеп торды. Торна сазлыкка килеп төшү белән барып торнаны эләктерде һәм муенына җеп тагып, ияренә асты да кайтып китте. Юлда бер дусты очрап, «Эй, дустым, бу ганимәт сиңа кайдан килде? Һәм мондый кошны коралсыз нисез генә ничек эләктерә алдың?» дип сорашты. Җавабында ул үз һөнәрен ташлап карчыга, лачын һөнәрен сайлады һәм кош ауларга ниятләде. Ләкин теләгенә ирешә алмады, үзе ауга төште, диде. Бу мәсьәләне сөйләп бетергәч, дәрвиш миңа булай диде. Эй, күрше! Бу мәсьәләдән гыйбрәт алып, син дә Ходай үзеңә ачкан юлдан чыкма. Һәм юк белән мавыгып әвәрә булма. Ул дәрвишнең сүзләре никадәр дөрес булса да, минем колагыма кермәде. Ихлас белән миңа әйткән насихәтләре дә минем күңелемдә кабынган ялкынымны, теләгемне һич сүндерә алмады. Мин ниятемдә нык тордым. Һәм иген икмәкче булдым. Икмәк пешерә торган эш коралларын сатып, игенчелек өчен кирәклеләрен алдым. Тиз генә байып китү теләге белән тамам исереп китеп, бер елсыз игеннең өлгермәслегендә онытып, булган акчамның
bir tiyininde kaldırmışa jirge saldım. Ol arada aşarga rizgimiz da bitip, açlıktan keng dünya bizge tarayıp kaldı. Hem yaktı gün gözümüzge qarаңғы bulup göründü. Min özüzüme aytdım. Yalgıştın. Yaxşı kişilerinin kengeşlerin tınlamadın. Bulur bulmaz işe kiriştin. Hem aşıgıp, kolunda bulgan hüneringni taşladın. Öz kolun bilen özüngni rizıktan mahrum ettin. Nişlim, eski işimni joyga salıp jiberem deyip, zor kıyınlıklar bilen buruşka akça taptım. Şunun bilen ikmek kibitin aşıp jiberdim. İginçilik hüneri bilen kibitte oturup bulmay. Şuna göre ikinci biravini kibitime satu iterge deyip oturttum. Özüm ise igin işleri bilen eli kırga yugürdüm. Yaki kibitim işleri artından bazarga bardım. Şulay itip, kişlerimni de, günlerimni de tanışsızlıkta ötkerdim. Ömür şulay uzatırdı. Bir günni kibitimdagi satuvchim yo'q bo'ldi. Tekshirib qarasam, men ishonib o'tirtgan kishim savdodan kirgan tobushni hem buruşqa olgan oqshamning yartısından ortig'in o'rlab qochib ketgan. Yetmasa, bilir bilmez şeşken iginimde olmadı. Hatta tutulgan çıgımlarımның ondan biri de koluma qaytып kirmedi. Ah, vah etip, özüm işlegen yalgışıma ökünüp, nişlerge de bilmedim. Gailemni terbiyelerge jayın tapmadım. Ol arada buruş iyesi gelip, akçaсын soruy başladı. Barlık malımni hisaplap qaragan edim, buruşımның ondan birine de jitmeslik buldu. Ol damını sezip, qazıga şikayet eterge gitti. Minim türmege elegesim kilmedi. Şoluk saatte qaşıp qına şehirden çıktım da, nişlerge de bilmişe, gözüm qaragan tarafqa ketip bardım. Köpmüdür vakitlar şolay qangırıp yürgenden soň, bizning şehirden keluvchi bir karvonga uchrab, yurt jirim hem bala şagam halin so'rashdim. Alar aytdilar, jamaatың bala şagan açlık aşısını yutup, hem türlü meşakkatler görüp, hemmesi muhtajlıkta ölüp bittiler. Kalgan yurt jiringni, ey cihazlarını satıp, boruç yelerine bölüp birdiler. Bular, boruçlarını kaplarga jitmegeç, seni qaytqaç, türmege yabarga karar ettiler. Min bunu işitkeç, vatanıma qaytudan ümitimni üzdim. Ah, vah etip dalalarda yürgenden soň, mine sizning hujragizga kelip jittim. Minim baştan uzganlar mine şular.
Хыжра хужасы biraz yılmayıp turgandan soң bu bişaranın көңілін көтәрергә теләп әйтеп қойды. Әй ғазиз қунақ, шыннан да синең башыңнан күп хәсрәтләр, мәшәкатьләр узган. Һәм сөйләгәннәреңдә дә гыйбрәтләр бар. Әмма үткән эшкә кайгырма. Киләчәктә Аллаһның рәхмәтеннән үмитеңне үзмә. Хәзер син, әлхәмдүлилләh, һөнәрләр, эшләр турында тәҗрибә туплагансың, михнәт чигүгә этәргән сәбәпләрне дә беләсең. Моннан соң, иншалла, сиңа бу мәшәкатьләрнең файдасы булмый калмас. Рәхәт көннәрдә килер, дип кунагын юатты. Төрле сүзләр сөйләп күңелен ачты. Мисафир да biraz юанып, дәрвиш тә өенә кунак килгәнгә куанып, араларында сүзләре күп булды. Шул рәвешчә берничә көн узды. Дәрвиш төрле телләрдә сөйләшә белә иде. Әмма үзе Исраил нәселеннән булмаганы өчендерме, гыйбри телен бик яратып, махсус мәҗлесләрдә дуслары белән гыйбричә сөйләшә иде. Фәрәнгистанлы кунак исә үзен рәнҗеткәннәре өчендерме, яһудиләрне бер дә өнәми иде. Ләкин шәйхнең сөйләшүе аның күңеленә дә хуш килде. Үзе дә шул телне өйрәнергә карар итте. Бу телне өйрәнеп, ватанына кайткач, белеме белән мактану хыяллары башын әйләндерде. Шәйх белән сөйләшеп утырганда, уңайын табып, мисафир әйтеп куйды. Әй, юлдан язганнарны хак юлга салучы һәм бер авыз сүз белән тасма теллеләрне сакау итүче, халык алдында оста итеп нутык сөйли белүчеләр дә синең хузурыңда бер генә сүздә әйтә алмыйлар. Фирдауси һәм Саадины күпме генә үткен телле дисәләр дә синең бер юл бәйтеңә тиңләшә алмыйлар. Синең нутыкларың юлдан язганнарга юл күрсәтә. Арабызда һич бер танышлык булмаса да, миңа хөрмәт күрсәттең. Лайык булмасам да, яхшы сүзләрең белән күңелемне юаттың. Инде мин бишарага бу телне өйрәтсәң иде, үзең белгәннәрнең меңнән берен генә булса да, миңа белдерсәң иде. Бәлки, мин шул һөнәр белән замана җәфасыннан котылыр һәм соңгы сулышыма кадәр сез остазыма дуга укыр идем. Заһид әйтте: әй ғазиз кунагым, минем синең белән сөйләшеп утыруымның бер максаты бар иде. Ул сине наданлык базыннан чыгарып, мәгърифәтле итү иде. Моны мин Аллаһ ризалыгын өмет итеп эшләдем. Мондый ялынуларың миңа кирәкми. Ләкин шуны бел, фәрәнг теле белән гыйбри теле арасында зур айырма бар. Алар бер-берсенә һич охшамыйлар. Сөйләшү кагыйдәләре дә бер-берсеннән бик нык айырылалар. Өйрәнәм дип тырышуың ахырда җимешсез калыр. Үз ана телеңдә бозылыр һәм минем ғазиз вакытымда бушка киткән булыр. Мисафир әйтте: Сезнең кебек олы шәхескә мәгълүмдер, безнең фәрәнг халкы бик сәләтле һәм тырыш халык. Аз гына вакыт эчендә күп нәрсәне өйрәнә ала. Хәтта һәр берсе берничә телне беләләр. Мин аларның берсе булгач,
Ничек бу телне өйрәнә алмыйм ди? Үземә файда китерә торган һөнәрне өйрәнмичә мөмкинме соң? Мин беләм, гыйлем өйрәнү кешене алдынгы сафка илтер. Күп телләрне белүнең файдасы зур. Синең бер аучы турындагы хикаятны ишеткәнең бармы? Шәкертләр гарәпчә бер генә сүзне белсәләр дә файдасын күрделәр. Шәйх, сөйләле, дигәч, мусафир хикаятны сөйли башлады. Хикаят. Бер шәһәрдә бер аучы егет яши иде. Һәр көн ятмасын күтәреп, су буйларында йөреп, балык тота иде. Я урманга барып, тузак куеп, киекләр һәм кошлар тотып кайта иде. Бер көн гадәттәгечә урманда кош тотарга дип, тузак корды һәм орлык сибеп, үзе посып утырды. Күп вакыт көтеп утырганнан соң, якынга гына 3 кош килеп кунды. Аучы моны күреп, хәзер тузакка төшәләр дип торганда гына, ерактан кешеләр тавышы ишетелде. Алар якын килеп, бу кошларны куркытмасыннар дип, яшеренгән урыныннан чыгып, аучы аларга каршы китте. Һәм ике шәкертнең бер-берсе белән кычкырып бәхәсләшеп килүләрен күрде. Тавышлары белән урманны шаулаталар. Аларга якын килеп сәлам бирде һәм әдәп белән генә каршыларына ялварулы кыяфәттә килеп басты. Алар: "Син кем? Нәрсә кирәк?" дигәч, аучы аларга әйтте: "Әй шәкертләр, мин бер аучы. Монда тузак кырдым һәм узак гына кошлар төшкәнен көттем. Хәзер генә килеп төштеләр. Сездән үтенеп сорыйм, Аллаһ хакы өчен тавышланмагыз. Тузагыма төшәчәк кошларга якын бармагыз." Шәкертләр әйттеләр: "Синең безне тыярга ни хакың бар? Бу урманда йөрергәме, йөрмәскәме? Һәр кешенең үз ихтиярында. Әгәр ул 3 кошның икесен безгә бирер булсаң гына, тавышланмабыз. Ләкин син дип кенә без бәхәсебезне туктатмыйбыз." Аучы әйтте: "Әй шәкертләр, сезнең куйган шартыгыз мине гаҗәпкә калдырды. Минем тузагымның җепләрен мәдрәсә шәкертләре ишмәде. Һәм укытучы әфәнде тузак янына бер генә дана ярманы да сипмәде. Шулай булгач, маңгай тиремне түгеп, җилкәмне авырттырып, мин аулап кулыма төшергән нәрсәдә сезнең ни катнашыгыз бар? Моны хәләл дип раслау өчен шәригатьтән нинди дәлилләр табасыз?" Алар әйттеләр: "Без гыйлемне халыкка файда китерер өчен һәм тормыш көнкүрешләрендә аларга кирәк булачак нәрсәләрне өйрәтер өчен үзләштерәбез. Кичләрен йокламыйча һәм көндезләрен дә рәхәт тапмыйча һәр вакыт тырышабыз. Шулай булгач, Аллаһның биргән нигъмәте, үзең ашатып асрамаган кош, әгәр синең тузагыңа килеп эләксә, безгә дә өлеш чыгарга тиеш түгелмени? Гомерләре буена синең файдаңа тырышачак шәкертләрне бер көн генә булса да тамакларын туйдырмау сиңа оят түгелме?" Араларында төрле сүзләр әйтелгәч, "Дияң югалса, муллага очрамасын, аңа очраса, хәләлләп җибәр" дигән мәсәл аучының хәтеренә килде. Ягъни, үтенүе файда бирмәслеген һәм сүз белән аларны җиңә алмаслыгын белде. Теләсә дә, теләмәсә дә, сүзләренә күнде һәм
ике кошны аларга бирмәкче булды. Кошлар элеккәнче посып утырып, ахырда аларны кулга төшерде. Вәгъдәләшкәнчә үз көче белән аулаган ике кошны инсафсыз муллаларга биргәндә, алардан сорады: «Эй, әфәнделәр, әгәр сез халыкны өйрәтер өчен белем үзләштерәсез икән, һәм минем бу кадәр газап чигеп, сезгә шундый яхшы кошларны тотып биргәнем өчен рәхмәт йөзеннән минем бер соравыма җавап бирегез әле. Нәрсә хакында бу кадәр кызып бәхәсләшә идегез?» Алар бераз көлемсерәп: «Безнең бәхәсебез мөхәннәс сүзенең мәгънәсе һәм хөнсаның мирасы хакында иде» диделәр. Аучы: «Мөхәннәс ни дигән сүз?» дип сорады. Алар әйттеләр: «Мөхәннәс гарәп сүзе. Кешедән кайчагында шундый бала туа. Ул музаккар да булмый, муаннас та булмый. Шуңа күрә аны мөхәннәс диләр». Аучы шул кадәр кыйммәт бәяне түләп, бу сүзнең мәгънәсен белгәч, кабатлый өенә кайтты һәм булачак муллалардан зарлана бу хикаятны хатынына сөйләп бирде. Икенче көнне иртүк су буена китте. Кояш чыкканда бисмиллаһи дип ятмасын суга салып, бик матур бер балык тотты. Аның тәне көмеш кебек ап-пак һәм мамыктай йомшак, сыртында төрле төсләр җемелди, канатлары исә кош канаты кебек ачыла, ә күзләре уттай уйный, караган кешене хайран калдырырлык иде. Балыкчы гомерендә мондый балыкны эләктерү түгел, күргәне яисә ишеткәне дә юк иде. Моны күреп бик сөенде һәм башына мондый уй килде: әгәр мин моны өемә алып кайтсам, җитсә бер көн ашарга җитәр, шуннан артыкка булмас. Әгәр моны патшага бүләк итсәм, миңа берәр яхшылык эшләми калмас, дип балыкны алып патша сараена юнәлде. Патша ул көнне йорт уртасындагы күлдә көймәдә йөзәргә һәм күлдә асрала торган төрле балыкларны тамаша итәргә дип чыккан иде. Балыкчы патша каршына килеп сәлам бирде һәм кулындагы балыкны күрсәтеп, башын түбән иде. Патшаның үз гомерендә мондый матур балыкны күргәне юк иде. Балыкны бик яратып кабул итте һәм үрчетергә дип аны шул күлгә җибәрергә кушты. Ә балыкчыга 1000 алтын бирергә боерды. Патшаның бер вәзире, яхшылык эшләү теләге белән булса кирәк, аның колагына пышылдап кына әйтте: «Эй, падишаһым, дөнья султаны, нигә болай юмартланасың? Мондый бүләкләр өчен 1000 алтын өләшә башласаң, хәзинәңдәге сандыкларың бик тиз бушар. Бер тиенлек балык өчен 1000 алтын түгел, 1 алтын бирсәң дә, балыкчы нишләргә белмичә жүләрләнер. Алтынны берәмләп таратсаң да, бик тиз бетәр һәм хәзинәгә
zarar kilir, dedi. Патша әйтте, дөрес сөйлисең, балык өчен моның кадәр бүләк бирергә ярамас. Ләкин бер тапкыр әйткәч, сүзне кире кайтарып булмый. Вәзир әйтте, курыкма. Моның хәйләсе табылыр. Сүзеңне дә үзгәртергә туры килмәс. Алтыннар да хәзинәдә калыр. Син аны чакырып, бу балык музаккармы, я муаннасмы, дип сора. Әгәр музаккар дисә, муаннасны китер. Муаннас дисә, музаккарны китер. Аннан соң акчаны алырсың, дип буйыр. Ул вакыт балыкчы аптырашта калыр. Һәм кичкенә бүләккә дә риза булыр. Патшага вәзиренең бу киңәше бик ошамаса да, балыкчыны чакырып, «Әй егет, бу балыгың музаккармы, муаннасмы?» диде. Балыкчы зирәк иде. Эшнең кая барганлыгын сизде һәм һич тә икеләнеп тормыйча, нәкъ шәкертләрдән өйрәнгәнчә, «Солтаным, бу балык музаккар да түгел, муаннас та түгел, бәлки муханнас?» диде. Патша бу җаваптан канагать калып, рәхәтләнеп көлде һәм әүвәлге бүләк өстенә тагын 1000 алтын бирергә боерды. Тапкыр җавабы өчен аны үзенә якын итте. Вәзиренең хәйләсен яратмады һәм аңа шелтә белдерде. Шулай итеп, балыкчы бер генә гарәп сүзен өйрәнеп тә нинди байлыкка ия булды. Минем тырышлыгым да лайыклы бәяләнер. Гыйлем үзләштергән өчен үкенергә туры килмәс, дип мисафир сүзен тамамлагач, Заһид кеше аңарга әйтте. Ярый алайса. Бу кадәр ялынып сорыйсың һәм аңардан зур файда күрергә өметләнәсең икән, мин сиңа ул телне өйрәтергә тырышып карыйм һәм гыйбри теленең кагыйдәләрен мөмкин кадәр үтемлерәк итеп аңлатырмын. Ул телнең барлык нечкәлекләрен, матурлыкларын сиңа өйрәтмичә калдырмам. Мисафир бу сүзне ишеткәч, Заһидның кулын үпте һәм аңарга күп рәхмәтләр укыды. Телне өйрәнә башлагач, ул һәр вакыт гыйбри телендә генә сөйләшергә тырышты. Башка телдә бер генә сүз дә әйтмәде. Шул кадәр тырышты, көндезен ял итмәде, кичләрен йокламады. Заһид та телнең кагыйдәләрен мисаллар белән ачык итеп аңлата һәм мисафирның күңелендә аларны мөмкин кадәр күбрәк калдырырга тырыша иде. Әмма табигать аңарга ярдәм итмәгәнгә күрә, мисафир ул телне һич үзләштерә алмады. Аның акылы, зиһене ул телнең серләренә керә алмады. Моны күреп торган Заһид гыйбри бер көнне аңарга былай диде: «Әй газиз кунак, син үзеңә туры килми торган бик авыр эшкә керештең. Былай интегүеңнең мәгънәсе булмас кебек күренә. Чөнки күреп торам, бу тел синең табигатеңә туры килми. Шуңа күрә син аны үзләштерә алмыйсың. Шулай булгач, бу уеңнан
qayt һәм қолыңнан килгән эш белән шөгыльлән. Атаң-анаң сөйләшмәгән телне өйрәнәм дип йөрүең дөрес түгел. Үзенең табигатына ярашмаган эш белән мавыгып йөргән кешенең гомере бушка узган булып саналыр. Мисафир әйтте: «Мин ата-бабаларым яшәгән караңгылыкта яшәргә теләмим. Һәм алар эшләгән хаталарны да кабатларга теләмим. Ата-бабага ияреп, хак юлга кермичә калганнарны Улуг Коръән дә хурлаган. Безгә кадәр дә шулай яшәгәннәр» дигән иске гадәтләрдән котылып, күзләре күргән урынга барып җиткәннәр генә теләкләренә ирешкәннәр. Шуңа күрә, син ата-бабаларымны миңа гыйбрәт итеп куйма, һәм алар яшәгән караңгылыкта, наданлыкта калуымны теләмә. Заһид әйтте: «Мин дуслык һәм юлдашлык хакын гына үтим. Тырыша-тырыша, сиңа бу эшнең асылын аңлатырга теләвем һәм үгет-насихәтләр бирүемдә бар тик шуның өчен генә. Син әле хәзергә фаранг телендә сөйләшә, фикер йөртә аласың. Күп вакыт булдыра алмаган эш белән мавыгып йөрсәң, гыйбри телендә өйрәнә алмассың, үзеңнең ана телеңне дә онытырсың, һәм ләкләк кебек йөрергә өйрәнергә тырышкан карга хәлендә калырсың». Кунак сорады: «Ул ничек булган?» Заһид сөйли башлады. Хикаят. Бер көнне карга бер ләкләкнең бакча янында матур кыяфәт белән йөргәнен күреп, бик сокланды һәм күңелендә аның йөрешен үзләштерү хыялы туды. Тора-бара ул бу хыялны тормышка ашырырга уйлады. Үзенең кәсебен калдырып, ул һәр көн ләкләккә ияреп, аның кебек йөрергә өйрәнә башлады. Ләкин күпме генә тырышса да, ләкләкнең йөрешен үзләштерә алмады. Карганың бер адымга да үзеннән калмыйча һәм уялмыйча ияреп йөргәнен күреп, ләкләк эче пошып әйтте: «Эй, бәхетең кара, күзең ала, ни өчен уятсызланып, мин кая барсам, син шунда ияреп барасың? Минем гүзәл йөришемә күзеңне текәп карыйсың, моңардан сиңа ни файда бар? Нәрсәне уйлап булай ияреп йөрисең?» Карга әйтте: «Эй, матур йөзле, зифа буйлы, матур басып йөрүче кош, синең йөришеңә бик сокланам. Күпме вакыттан бирле өйрәнмәкче булып артыңнан йөрим. Үз җинстәшләрем арасында мин иң зәвыклы кош булырга телим». Ләкләк бу сүзләрне ишеткәч, каһ-каһә белән көлеп, былай диде: «Эй, мискин бичара, бигрәк тә буш уйлар белән мәшгуль икәнсең. Салкын тимергә сукмакчы буласың. Син кемдә, мин кем? Минем гүзәл йөришем миңа табигать тарафыннан бирелгән йөриш. Әгәр сиңа аны табигать бирмәгән булса, өйрәнеп кенә булмый шул. Бу файдасыз һәм мәгънәсез эшеңне туктат. Барыбер теләгеңә ирешә алмассың». Карга әйтте: «Бу эшкә керешкәнмен икән, максатыма ирешкәнче мин ул эштән туктамам. Аның нәтиҗәсе булсын өчен күпме генә мәшәкатьләр кичәргә туры килсә дә чыдармын. Барыбер максатыма ирешермен, яисә
шул юлда очраган каршылык дулкыннары астында калып үләрмен, дип ләкләкнең сүзен колагына алмады һәм әүвәлгечә ләкләк кая барса, артыннан ияреп йөрде. Халыктан уялмыйча, ару талуны белмичә, көнен, төнен ирәнәм дип ияреп йөрүен дәвам итте. Бу хәл ничә айларга, елларга сузылды, әмма ләкләкнең йөрешен үзләштерә алмады. Алай гына да түгел, үзенең асылындагы йөрешен дә онытты. Бу мәсьәләне шуның өчен сөйләдем. Әгәр кем үзенең Худай биргән кабилиятенә лаек булмаган эшкә керешсә, аның тырышуы файдасыз булыр. Әлеге гыйбрәтле хикаятлар мәгърифәтче галим Хөсәйн Фәйзханов тәрҗемәсендә бирелә. Әлбәттә, бу тәрҗемәләр шактый ирекле. Гарәпчә шәкле исә мондый гыйбрәтле сүзләр белән тамамлана. Бәйдаба философ патшага әйтте: «Иң надан кеше генә кулыннан, хәленнән килмәгән эшкә ябышыр». Бу сүз бигрәк тә ил җитәкчесенә кагыла. Ил белән идара иткәндә бигрәк тә сак, игътибарлы булырга кирәк. Үзенең душманнарын тармар итәргә уйлаган ил башы бу эшкә әзерлексез керешмәсен. Кулыннан эш килми торган кешеләргә үзләре лаек булмаган вазифаларны тапшырмасын. Аларга бер эштән икенче эшкә күчеп йөрергә юл куймасын. Хөкүмәт эшләрендә һәр кешене үзенә лаек булган хезмәткә билгеләүдә зур осталыкны таләп итә. Бер әзерлеге булмаган, надан, түбән җанлы кешеләр дәрәҗәле урыннарга билгеләнсәләр һәм бу эш гадәткә әйләнсә, хөкүмәт оешмаларында тәртипсезлек көчәер, әдәп, ахлак кануннары бозылыр. Эшнең рәтен белмәгән, гыйлеме дә, әзерлеге дә булмаган кешеләр белән эшне тиешенчә башкара белүчеләр арасында низаглар башланыр. Моның нәтиҗәсендә ил башына итагатьсезлек кебек ямсыз күренешләр пайда булыр. Ил эчендә тотрыксызлыкка, һәлакәткә юл ачылыр. Үзенә лаек булган һөнәрне ташлап, хәленнән килмәгән эшкә ябышкан кешенең нинди халәттә калачагы югарыда китерелгән хикаятләрдә ачык чагылыш тапкан.